bugün Kazan şehrinde yaşavşı en usta güvediye pişirişi Gülşeşe Opa'da konakta. O sizge bugün güvediye pişirge öğretecek. İsәнмесез уңган хуҗабикәләр. Без инде хәзер татар халкының яратып ашала һәм яратып ясала торган ризыгы гүбәдияне пешерәбез. Гүбәдия бит инде ул татар халкы аны кунак ашларына әзерләгән. Мин инде гүбәдияне төрле ысуллар белән ясыйм. Ачык камырдан да ясыйм, төче камырдан да ясыйм. Менә хәзер мин сезгә үзем яратып ясый торган һәм күчтәнәчкә алып бара торган гүбәдияне ачык камырдан ясап күрсәтәм. Гүбәдия ясар өчен безгә башта камыр ясарга кирәк. Камырга 30 грамм, 25-30 грамм дрожжины, айрым су белән, шикәр, бер кашык шикәр белән мешәйттереп нитәм, булгатам. Аны салам. 2 йомырка салам. Bir çay kaşığı tuz salam. Üç aş kaşığı şeker salam. Yartı stakan künbağış mayı. Hem un. Hazır kamır basarız. Gübәдия инде мин менә 3 ел пешерәм хәзер. Без инде Бөгелмәдән күчеп килдек Казан шәһәренә. Бөгелмәдә безнең Güбәдия бик алай киң таралмаган. Güбәдияне ашый да ясый да белми идек. Монда килгәч инде татар халкы, Казан халкы бик Güбәдия монда бер табында Güбәдиясез үтми. Güбәдия монда бик шундый затлы ризык. Шуларга карап инде интернетны ачтым да Güбәдия ясарга ирендем. Шундан бирле менә хәзер инде Güбәдия минем бик яратып ясый торган шундый ризыгыма әйләнде. Мин аны шундый тиз иттереп ясыйм. Шундый тәмле иттереп чыга ул. Менә хәзер сезгә дә күрсәтәм. Сез дә шулай тәмле иттереп ясарсыз. Үзегезнең киленнәрегезне, кызларыгызны өйрәтерсез дип уйлыйм. Кызлар киленнәрнегә инде өйрәнергә кирәк инде, обязательно өйрәнергә кирәк. Яшь вакытта бит әле аның аңлап бетермисең. Иратларның бит инде күңеленә шул аш казаны аша керәбез. Шуның өчен тәкъдим итәм инде барыгызга да шулай тәмле иттереп пешерергә, тәмле иттереп ашарга, тәмле иттереп ашатырга иптәшләрегезне. Камыр йомшак булсын өчен камырга сөт салырга да онытмагыз. 1 стакан сөт. 1 стакан сөт, ярты стакан подсолнечный май, 3 кашык шикәр, 1 калак туз, 2 күкәй һәм дрожжи. Дрожжины инде 1 чайный ложка тизрәк кабарсын өчен камыр 1 столовый ложка салсагыз да ярый. Или инде шакмак дрожжины. 20-25 грамм. Камырны Аны айрым кабар, айрым. ничек кабартасыз? Кабартырга куям да, аннан соң бәреп төшерәм. Камыр баскан савытында калдырам. Камырны кабартыр өчен истен аның пищевой пленка белән каплап куям. Камыр инде шундый йомшак кына булырга тиеш. Бик каты да түгел, бик йомшак та түгел. Бик йомшак булса җәелә, бик каты булса җәелми. Табакта бастан табакны каплап куям. Аннан соң инде бер мәртәбә бәреп төшерәм дә, икенче мәртәбәдә уже ясый башлыйм. Духовканы эшли башлаганчы, камыр ясаганчы духовканы кабызып куям. Духовкам һәрвакытта йылы булырга тиеш. Кайнар духовкага тыгам бөтен әйберне дә. Бирукларны да, менә Güбәдияне дә. Хәзер Güбәдияне ясыйбыз. Güбәдиянең эшлеге өчен безгә 300 грамм корт кирәк. 1 стакан. Анда 200-250 грамм инде ул. Йөзем. 1 стакан шулай ук айрым пешерәм дигене. Пешкәндеге 4 күкәй кирәк. 200 грамм ак май. И берничә калак инде анда 1 ярты стакан шикәр. Хәзер инде менә Güбәдияне ясыйбыз. Камырыбыз кабарды, камырыбыз шул хәтле әйбәт, йомшак. Хәзер Güбәдияне җәеп ясыйбыз. Bu bir tabalık inде. Менә шушы безнең камырдан 2 табалык чыга. Без ясаган камырдан 2 табак Güбәдия чыга.
Тиз генә пешереп алам кирәк вакытта. Кая күчтәнәшкә кирәк, кая заказ бирәләр. Һәр вакытта кортны да үзем ясыйм. Баштан инде кортны сатып ала идем. Ә магазин кортлары бик ошап бетми. Гвәдиягә нинди кырт кушасыз? Үзегез ясаган. Үзем ясаганны, үзем ясадым. Ничек ясыйсыз кыртны? Кортны сөттән эремчек ясап та ясыйм. И булай эремчектән генә дә ясыйм. Хәзер табанны майлыйбыз. Эремчекне сөт кушып кайнатам, бик озак кына. Әкрен генә талган утта. Например, 2 кило эремчек салам да. 1 литр сөт салам, өстенә чыгарлык иттереп. И шуны әкрен генә талган утта бер 8 сәгатьтер инде, 10 сәгатьтер кайный да кайный. Аны инде буташтырып торам, төбенә ябышмасын өчен. Аннары инде әзерләнеп биткән вакытта гына шикәр и ак май кушып җибәрәм. Менә шулай итеп тәмле кырт килеп чыга. Камырыбыз яхшы гына җәелде, йомшак тәмле матур булды. Тәмле дә булыр инде, тәмен белмим әле. Хәзер әз генә менә шулай вилка белән төбен тишкәләп җибәрәм. Ни өчен? Бу инде әзнәт ни алсын өчен, һава алсын өчен, төпкә ябышмасын өчен камыр. Хәзер менә беренче кат иттереп кортна сибеп чыгам. Икенче катка инде без дигәне салабыз. Әдеге тулысы белән пешергә тиеш, шулай бит суда, тызлы суда. Әйе, дигәне мин кайнар суга, кайнап торган суга 1 стакан диге салам, тузлыйм. Тагын 1 чәй аш кашыгы көнбагыш мае салам и 1 аш кашыгы уксус салам. Дигем минем сибилеп тора. Менә шундай әйбәт булып. Шайтырып кайнатып, аны инде мин совсем теге йомшарганча кайнатып бетермим. Теге яртылаш кына дигән кебек менә ул бит нинди. Нитеп тормый, ябышып тормый ул. Сез моны хәзер тулысы белән салып бетерәсез. Әйе, шуны салып бетерәм. Монда 1 стакан. Дигәне салып бетердем. Хәзер диге өстенә 3-4 аш кашыгы шикәр камы салып чыгам. Хәзер 3нче катлам булып безнең йөзем җимеше бара. Йөзем җимеше тоже юылган, киптерелгән. Хәзер 4нче йомырка. Менә шулай итеп, угыч аша мин йомырканы уып алам. Авыл йомыркасы кулланам. Хәзерге вакытта авылда бик күп сатучы. Сатып алам. Күршеләрендә тавыклар тоталар, үзебезнең тавыкларыбыз юк. Кертеп китереп бирәләр. Хәзер инде халык шундый әзер әйберне генә сатып алырга өйрәнде. Үзегез ясагыз. Ул гөбәдия шул хәтле инде авыр кебек күренә. Әйбер ясасаң, ясыйсы гына килеп тора аны. Менә хәзер әз генә мин гөбәдиягә тоз сибеп җибәрәм. И әз генә шикәр тагын. Берәр ни генә. 1-2 кашык кына. Һәм 200 грамм ак май. Ак майны инде мин сары майда итәм. Булай ак майда. Эретеп тә ясыйм, эретмичәләм шайтырып тезеп чыгам. Моны эретеп тормадым инде. Майны тоже фермерлардан алабыз. Бу үзләренең ясаган менә сапсары май. Шундый әйбәт, шундый тәмле. Майны инде күбрәк салсаң гөбәдия бигрәк тәмле була. Ул инде әйтәм бит, бигрәк теге шундый авыр катлаулы ризык кебек күренә. Әбер ясасаң, ясыйсы гына килеп тора. Үзегез ясагыз, менә карагыз миңа да, үзегез ясагыз. Бик тәмле чыга үзең ясаган. Үз кулың белән рәхәтләнеп, шундый теге ниндидер рәхәтлек алып. Эштән рәхәтлек алып. Менә булды. Хәзер өстен капкачын ясыйбыз.
Камыр йомшаграк булырга тиешме, катырак булырга тиешме? Баска. Камыр бик йомшак булса да җәен итә, җәелеп китә. Бик каты булса да. Камыр менә шундый средний булырга тиеш. Менә камыр инде прямо шул хәлдә яхшы. Сез онны ниндине аласыз күбрәк? Беренче сортлы булырга Юк, тиешме? онным минем югары сортлы. Чебоксарский он алам мин менә соңгы вакытта бик әйбәт. Онны нинди генә алсаң да, нинди генә онны алсак та алып карадым. Алейкаларында бөтенесен алып карадым. Барысы да әйбәт. Менә прямо кулда нитәләр инде, әнә кулда уйный камыр. Шул хәтле әйбәт хәзер оннар. Үзләре шундый теге үзләнәләр, үзләре ясалгалар. Ясап торасы да юк. Хәзер менә истен җәйдем. Исте инде тигезрәк булсын өчен, шулай итеп тарелка куеп кисәмен. Кистем. Хәзер инде аны истенә куям. Шулай итеп барам. Менә камыр шул хәтле яхшы нитә, кулда уйный. Үзеннән үзе шундый. Он яхшы. Хәзер инде уртасыннан тишек тишәм, чтобы һава алырга. Урын калдырабыз. Матур иттереп, хәзер шулай иттереп бөреп чыгабыз. Гөбәдия безне менә ясап бетердек. Хәзер инде без аны көнбагыш мае белән майлыйбыз. Һәм өстенә присыпка сибәбез. Присыпканы ясар өчен безгә 300 грамм un, 100 грамм ак май, 50 грамм шикәр кирәк, шикәр комы. Шуны яхшы иттереп уабыз да гөбәдиянең өстенә сибәбез. Гөбәдия инде матур шундый ни була, ягымлы дияргә инде шундый матур була инде. Матур да, тәмле дә, майы эреп китә. Эчендәге майы да, тышындагы ак майы да. Татар халык ашларының барысын да яратабыз инде без. Гөбәдияне менә ярата башладык инде, ярата гына башладык. Теге пешермәгәч белми идек. Бәлешне дә бик яратабыз. Яратып пешерәбез. Тукмаш ашын бик яратабыз. Бавырсакларны бик яратабыз. Без инде татар булгач, татар халык ашларының барысын да бик яратабыз. Ашарга да яратабыз, әзерләргә дә яратабыз. Хәзер инде шушы гөбәдияне 40 минутка 180 градус духовкага. Духовка минем кайнар. Гөбәдиябез әзер. Хәзер без аны кайнар духовкага куябыз. Кайнар духовка һәр вакытта бөтен ризык пешергәндә дә духовканы мин кабызып куям. Йылы духовкада ул тиз пешә, тиз кабара, сразу камыры кабарып китә. Матур булып, матур ни ала. Ничә сәгать пешәчәк 40 минут пешәчәк гөбәдиябез. 180 градуска асты өсте электрический духовка 180 градуска куям. Плиталарда алар төрле. Һәркемнең үзенеке, ну карыйсың инде яндырырга да түгел. Гөбәдиябез пеште. Һәрбер семьяда тынычлык, иминлек булсын, еллар тыныч булсын. Татар семьяларында шундый тәмле гөбәдияләр, татар ашлары пешеп торсын. Барыбыз да исән-сау булыйк. Тәмле булсын.